السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد. Allah subhanahu wa ta'ala ushbu jum'a kunining barakatini jumlamizga erishtirsaydi. Qur'on bilan sunnatga muvofiq to'g'ri kelgan amallarimizni qabullardan aylab, adamchilik bilan, iymon zaifligi bilan, bid'at xurofatlarimizni G'afurur Rahim sifati bilan istig'for g'afur aylasaydi. Amin. Allah subhanahu wa ta'ala Qur'oni Karimda aytadi: "Vallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana va innalloha lama'al muhsinin." Kimda kim bizning uchun jihad olib bora, tirishlik olib bora. Qur'oni Karimning tafsirida tirishlik olib bora, ya'ni o'zining nafsi bilan, shaytoni bilan ham boshqa gunohlar bilan kurashgan kishi bizning uchun kurashgan, ya'ni Alloh rizoligi uchun. Qiyomat kunida Alloh subhanahu va taolo aytadi: "Fa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa." Kimda kim Allah subhanahu wa ta'alaning qarshına basuvuna ishona ekan, iymon keltirdi ekan, ham Allohning qarshida bosib turuvdan qo'rqib turar ekan, ham o'zining nafsina xo'jalik ko'rsatar ekan, onun oxirgi o'rni jannat bo'lar. Hamda payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam aytadi: "Al-mujahidu man jahada nafsahu fi ta'atillah." Shin mujahid kishi, tirishli kishi, u o'zining nafsini xo'ja bo'la olgan kishidir. Şuna ko'ra bugungi kunda biz butunimizda adam bolalari. Har bir adam bolasında kimchiliklar bor. Kullu bani adama xatta. Har bir adam bolasi xatolar deydi Rasul akram sallallohu alayhi va sallam. Shulay bo'lg'ach Allah subhanahu va taolo bizga aytadi: "Vallazina jahadu fina." Bizning uchun kurashgan, bizning rizoliklarimizni, bizning muhabbatimizni olirga tirishgan kishilarga,
Кемдә кем тырыша, үзенең нәфсе белән көрәшә. Безне күбебез рәнҗетергә мөмкин. Мусульман була торып бездән көләргә мөмкин. Безнең турында гайбәт сөйләргә мөмкиннәр. Безгә зыян китерергә мөмкиннәр. Безне үтерергә мөмкиннәр. Безне төрмәгә утырырга мөмкин. Төрле халакатлар, төрле хурафатлар, төрле мәшәкатьләр килергә мөмкин кешегә. Ләкин Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: "Ва тавассау бил хакки ва тавассау бис сабр." Барыбер шуңа карамастан сабырлык белән һәм хакыйкать белән юлны тоткан кешеләргә Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: "Ланахдияннахум субулана." Без аларны үзебезнең ихтиярыбызга калдырган, үз теләгебез белән үзебез сайлаган адәм баласына бәхет юлыннан алып барырбыз диде. Әлбәттә, Аллаһтан куркып яшәгән, Аллаһның кушканнарын үтәп яшәгән кеше. Күпме кеше бар, күпме мөмкинлеге бар. Фаттакуллаһа мастатаътум, Аллаһ әйтә Куръанда, күпме кешегез бар, кулыгыздан, көчегездән, тәнегездән күпме кешегез бар, Аллаһтан куркып яшәгез. Чөнки Аллаһтан курку ул адәм баласы мөмкин төрле гынаһлар кылырга, аракысында эшергә, зинасында кылырга, ширктә кылырга, күферлектә кылырга мөмкин. Рибада кылырга мөмкин, урларга да мөмкин. Ләкин Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: "Әгәр дә адәм баласы шул хатасын аңнап, кимчелекләрен аңнап, тәүбәгә кайта икән, инналлаһа ягфиру зунуба җамиа." Аллаһ субханаһу ва тааля бүтән гынаһларны кичерәчәк. Адәм баласының аңнавы гына кирәк. Аңнарга кирәк: "Мин бит хаталандым, мин бит адаштым." Һәм Аллаһ субханаһу ва тааля кичерә. Расул акрам саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Әгәр дә адәм балалары дөньяда гынаһ эшләмәсәләр иде, Аллаһ тәала аларны һәлак кылып, аларның урынына гынаһ кылган кешеләрне барлыкка китереп, алар гынаһ кылганнан соң тәүбәләрен кылсалар, Аллаһ субханаһу ва тааля аларны кичерер иде." Бу аятта, бу хадистә гынаһ кылып яшәргә кирәк икәнен дип аңларга кирәк түгел, җәмәгать. Бу аятта бу хадистә Пәйгамбәр саллаллаһу безгә аңлата адәм баласының зәгыйф икәнлеге турында. Гынаһ кылырга мөмкин, адашырга мөмкин. Ләкин әгәр дә ул тәүбә кыла икән, Аллаһ субханаһу ва тааля аны кичерә торган була. Чөнки Аллаһ субханаһу ва тааля Куръанда безгә әйтә: "Инна ла тaqnatu min rahmatillah." Аллаһның рәхмәтеннән үмитегезне кисмәгез. Адәм баласы нинди генә гынаһлы булмасын, нинди генә зур гынаһлар кылмасын, нинди генә җинаятьләр кылмасын, әгәр дә Аллаһ субханаһу ва тааля каршында үзенең түбәнчелеген аңнап, үзенең гынаһка батканын аңнап, Аллаһ субханаһу ва тааляга тәүбәсенә кайта икән, Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: "Инналлаһа ягфиру зунуба җамиа, иннаху хуал гафурур рахим." Дөрестлектә Аллаһ тәала бүтән гынаһларыгызны кичерә, чөнки ул кичерүче һәм ярлыкаучы. Аллаһ субханаһу ва тааля безгә белдертте: "Эй адәм баласы, борчылма, кайгырма, үмитеңне кисмә." Расул акрам саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Әгәр дә адәм баласы мусульман кеше үлем түшәгендә яткан вакытта, аның күңелендә ике хис барлыкка килсә, беренчесе гынаһларым күп, нәрсә булыр микән гынаһларыннан курыкса, һәм Аллаһның өмитен кисмәсә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: нәрсәдән курыкка, имин кыла, нәрсәгә өметләнә, шуны бирә торган була. Ягъни гынаһларын кичерә һәм үзенең рәхмәтенә ала торган була." Ләкин Аллаһның рәхмәтенә, җәмәгать, ирешү җиңел эш түгел. Әгәр дә Аллаһның рәхмәтенә ирешү бик җиңел эш булса иде, күбебез без әүлия шикелле, фәрештәләр шикелле чиста гынаһсыз булыр идек. Ләкин Аллаһ субханаһу ва тааля безгә җихад кылырга куша, тырышлык, үзебезнең нәфселәребез белән, шайтан белән, иблисләр белән, җиннәр белән, хурафатлар белән, бидгатлар белән, ширк, күферлек белән, бүтән зәгыйфлектә булган, адәм баласына хас булган минуслар, теге ачуы килү, гайбәт сөйләү, кешене кичерә алмау һәм башкалары, шулар белән көрәшә алган кеше һәм гомер буе үлгәнчә шуны белән көрәшкән адәм баласы, иншалла, фа иннал җанната хияль маъва, аның ахыргы урыны, үлемен каршы алгач, үлем фәрештәсенә җанын биргәч, аның ахыргы урыны җәннәт була. Раббым Аллаһ сезгә дә, безгә дә әдәпле, әхлаклы, иманлы, тауфиклы бәндәләреннән булырга насип итсен. Раббым Аллаһ бер-беребезне сабыр итеп, бер-беребезне хөрмәт итеп, яратып яшәргә Аллаһ субханаһу ва тааля тауфигын бирсен. Амин.